Şundan Мәгариф журналы белгилектен шундый мөһим эшләрне билгеләп оештырып килә. Яшел бишек исеменә караганда ул бит инде ничектер менә үзе шундый ягымлы, шундый якын һәм шул ук вакытта шундый килә эчтәлекле. Шуннан тагын табигатыбыз безнең тиңсез хазинә, инде шул хазинәнең без үзебез төп өлеше кеше булып торабыз әйе бит. Безнең табигатыбыз никадәр матур булсын дисәк, ул безнең үзебездән тора. Һәм иң мөһиме, аны кичкенәдән үк сабыйларга шуны бирү, шуны күрә белергә өйрәтү. Шуннан да менә сезгә рәхмәтем бик зур. Киләчәктәге шушындый бәйгеләр һәрвакыт булып торсын, һәрберсендә без катнашыйк. Мин үзем инде шәхсән үзем 2006 елдан беренче мәкаләм басылып чыккан иде. 2006 ел. Ул вакыттан инде миңа шушы Мәгариф журналы иң якын журнал. Мин аны менә берәүдән дә яшермим. Иң якыны ул минем өстәл китабым булып тора. Әле мин аны өйдә укыганнан соң алып керәм эшемә, һәрбер тәрбиячеләр белән шуны һәрбер педагог киңәшмәләрдә кулланабыз. Шуннан тагын бик кыйммәтле, киләчәктә дә кыйммәтле бер кайчан да төшмәсен. Сезгә уңышлар телим. Шулай ук жюри әгъзаларына дәгә җитәкчеләренә дәгән барыгызга да уңышлар, киләчәктә дә бергә шулай эшләргә язсын. Рәхмәт сезгә.